Кукмара районы развед хуҗалыгының мегафермасында көненә 25 тонна сөт савып алалар. Хәзерге вакытта без аларның азык-төлек цехларында һәм монда көненә 2900 баш эре терлекне ашату өчен 50-60 центнер азык әзерләнә. 2006 елда Кукмара районының Урал агрофермасы белән кушылганнан соң развед хуҗалыгы фермаларын реконструкцияләү башлана. 2019 елда сыер саны күбәю сәбәпле яңа мегаферма төзелеше башлана. Ул 3 этаптан тора. Бүгенге көндә 1500 баш савым сыерга исәпләнгән мегаферма төзелешенең икенче этабы төгәлләнгән. Беренче этапта юл, коммуникацияләр, санитар үткәргеч һәм дезинфекция барьерлары урнаштырылган. Икенче этапта мал торагы, параллель рәвештә сөт саву блогы, авырган хайваннар өчен изолятор, бозаулату бүлеге, ике лагуна һәм кормовой центр төзелгән. Кормовой центрда торабыздан ике миксерлар булгатау, бүтән грубый кормаларны силос, кукурузный, сенаж из многолетки, сена, солома, кормосный сенажы, шундый түрдә. Җитештерүдә заманча җиһазлар кулланыла. Ул ресурсларны саклау технологияләре буенча эшне бердәм технологик режимда алып барырга мөмкинлек бирә. Ашату һәм эчерү процессларын автоматлаштыру, микроклиматны, терлек азык бирү процессын җайга салу, энергия һәм хезмәт ресурсларын дөрес һәм сакчыл кулланырга мөмкинлек бирә. Моны салып бетергәч, икенчесен чыгара, шуны саласы дип, шулай чиратып тракторист мондагы экраннан карап, шуны салып бара инде. Һәрбер малга шулай баера. Әлеге проектны гамәлгә ашыру развед мегафермасында сөт сату күләмен көнгә 45 тоннага кадәр арттырырга мөмкинлек бирәчәк, ди развед хуҗалыгының идарәсе директоры Леонид Михайлов. Сыер бүтәнсе безнең үзебездән читтә бернинди мал көтмәдек без. Әлегелектән дип әйтим инде, бүтән үскән туган танабыз алган үстереп җиткерәбез. Танага калганнар сыер иттерәбез. Мегафермада сыер савучылар өчен 2 сменалы эш оештырылган. Беренче сменада 2 залда 4 сыер савучы һәм сыерларны кертеп торучы 2 кеше хезмәт куя. Аларга махсус программа буенча уку оештырылган. Хәзер безнең эшебез автоматик рәвештә дәвам итә. Сыерларны куып керткәч, савыр алдыннан күбек белән юып төшерәбез. Сыерларны савугач, эш урыннарын чистартабыз. Хәзерге вакытта развед мегафермасында 900 баш савым сыер бар. Алга таба сыер саны тагын 500 башка арттырылу көтелә. Ә яңа башлангычлар өстәмә эш урыннарында бирәчәк. Төзелеш эшләре тулысынча 2022 елда төгәлләнәчәк дип планлаштырыла. Әсләм Мөхәммәтҗанова, Динара Хәбибуллина, Марат Сабирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.